Алдағы бірнеше минутта ауыл хезмәтчәннәре олар җитештергән продукция гомумән республикабызны азык-төлек белән тәэмин итүчеләр турында сөйләрбез. Хәерле иртә, эфирда авыл слушы сәхифәсе сезнең белән мин Динә Нишмәдинова. Рөстәм Миңнеханов узган атнада эш сәфәре белән Зәй районында булган иде. Биредә республика рәисе җирле аграрийлар белән очрашты һәм урып-җыю эше барышы белән якынрак танышты. Кырларда эш гөрли. Авыл халкы шикәр чыгындырын җыярга керешкән. Бу культура 9000 гектарга якын мәйданда чәчелгән. Якынча гектардан 350 центнер уңыш чыгар дип көтелә. Ләкин Зәй районы шәхси хуҗалыклары нигезле эретерлекнең сонын киметкән. Рөстәм Миңнеханов бу бик уңайлы күрсәткеч түгел икәнен ассызыклап үтте. Һәм авыл хуҗалыгы юнәлешенә аерым игътибар итәргә кушты. Вопрос животноводства, смотрите, так не бывает, чудес не бывает. Все бетал хуҗалыгын яхшы беләсең, ты же в этом разбираешься. Вы подумайте об районе тоже. Нам же не только количество молока надо, а и рабочие места нужны. На селе, кроме животноводства, постоянно рабочее место растениеводство не обеспечить. Энергонасыщенные трактора, комбайны, понятно, механизаторы, а остальные люди как? Республикабызда урып-җыю эшләре азагына якынлаша. Суктырылган ашлыкның күләме 4 миллион тоннага якын. 1 гектардан уртача 26 центнер уңыш чыга. Бу көннәрдә Питрәч районы игенчеләре кыр эшләрен тәмамлый. Алар арасында хезмәт кешесен данлыйбыз яшь комбайнчылары конкурсының финалистлары да бар. Эшнең нәтиҗәсе яхшы булсын өчен тырышып, алдан планлаштырып эшләргә кирәк. Әлеге кагыйдәләр Акбарс Питрәч хуҗалыгында да калгысыз үтәлә. 23 000 гектар сөрү җиренең 10 000 гектарны бертеклеләр чәчелгән. Русил Гайнуллин үз эшенең остазы булып санала. Погода бик артык итмәде инде. Яңгырлар булмады диярлектәге, менә бу соңгы 1-2 көндә генә булып алды әзрәк, но ансыз тоже булмыйдыр. Ну, надеемся, что Алла бирса, алып бетерәбез. Урып-җыю эшен уңышлы башкарып чыгу өчен берничә экипаж эшләгән. Быел явым-төшемнәр аз булу сәбәпле уңыш күләме артык сөендерерлек түгел дип фаразланган иде. Ләкин игенчеләр булганына шөкер итәбез ди. Яңгырлар бик күп булмады. Шуңа карамастан иген бар, иген юк дип әйтергә ярамый. 31-30 центнер 1 гектардан иген җыеп алабыз. Комбайнерларга әйтергә кирәк, менә бу көннәрдә тырыштылар җегетләр, молодцы, рәхмәт сүзләрен әйтергә кирәк. Уборканы вакытында тамамлыйбыз. Предприятиенең ашлык киптерү комплексында эшкәртү өчен кырлардан туктаусыз ашлык кайта. Куәтле техника уңышны тиз һәм сыйфатлы итеп кабул итәргә мөмкинлек бирә. Хәзерге вакытта рапсны Казанга саталар. Игенчеләр белән бер рәттән терлекчеләр дә бик тырышып эшли. 5000 баш эремегезле терлекнең 1900 савым сыерлары. Көн сайын 42 тонна савым сөте сатыла. Хуҗалык җитәкчесе Разик Зинатов әйтүенчә, эшче куллар җитмәү иң зур проблема булып кала. Именно ветврачи нам не хватает. Хәзерге вакытта ветеринария табиблары һәм терлекләрне ясалма орлыкландыру белгечләре җитеп бетми. Без бу проблеманы төрле программалар аша хәл итәбез. Безнең төп максат 50 тонна сөт җитештерү. Яшьләрне эшкә җәлеп итү максаты белән авылларда йортлар да төзелә. Быел шундый эш йорт сафка баскан. Тиздән 4нчесе дә әзер була. Акбарс Питрәч агрофирмасы өчен социаль проектларда бик мөһим. Шул исәптән 2 чишмәне төзекләндергәннәр. Решением нашего генерального директора холдинг компании Акбарс Егоровым Иваном Михайловичем. Акбарс холдинг генераль директоры Егоров Иван Михайлович буйрыгы белән без Апакай чишмәсен төзекләндердек. Биргә килүчеләр табигать белән хозурланып, саф һава сулый, чишмә суын эчә ала. Балалар да биргә бик эш килә. Биредә шушы арада көн багыш җыюга керешергә торалар. Киләсе ел уңышын бүгеннән кайгырту кирәклеген аңлаган хәлдә сыйфатлы ырлык әзерләү эше дә тулы көченә бара. Бу атнага авыл хуҗалыгы тармагына бәйле яңалыклар шулар иде. Мин Динә Нишмәдинова сезнең белән киләсе атнага кадәр сау булашам.